Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хурматлы хузур ТВ тамашачылары. Раббыбызның сәламе, рахмәте ва баракаты барчагызга да ирешсә иде дигән ният белән имамнан сорык тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм инде әлбәттә сездән килеп ирешкән сорауларга шушы студиябызда имамнарыбыз, остазларыбыз белән җавап табарга тырышырбыз. Әле сорауларыгыз калган мисалларны безгә юллый аласыз. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям безне һәр вакыт гыйлем алырга, гыйлем истәргә чакыра. Шуңа күрә инде безнең тапшыру да сезгә шушы гыйлем юлында буларга ярдәм итсә иде. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, хөрмәтле хузур ТВ тамашачылары, альхамдулилlah, бүген бездә кунакта Казаныбызның Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов. Наил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Наил хәзрәт, инде альхамдулилlah без bir ara sizin белән яшәп башлаган идек. Сату, алу, акча һәм табылдыклар мәсьәләсендә һәм әле сораулар бик күп калган иде. Шуларны да бүген дәвам итәсе килә кайберләрен. Шулай да башында, инде тапшыруның башында гадәттәгечә шушы сату, алу турында бер киреш өлеш буларак, сату, алуда гомумән нинди шартлар бар? Бармы алар гомумән? Әйе, сату алу эшендә шартлар бар. Сатучының ул да булса беренче шарты булырга тиеш шуңардан. Ул сатыла торган әйбер аның үзенеке булырга тиеш. Яисә ул аңа хуҗасы рөхсәт иткән булырга тиеш шушы әйберне. Әйтик, мәсәлән, квартираны. Мин сиңа рөхсәт итәм, минем квартирамны сатырга, миңа клиентларны табырга эзләргә. Бу менә беренче шарт. Үзеңнең булмаган әйберне сатырга ярамый. Икенчедән, ул сатыла торган әйбернең булырга тиеш кыйммәте. Бездә ислам динендә ул әйтик, мәсәлән, дуңгызны сатырга ярамый. Бездә рөхсәт ителми, аның кыйммәте дә бездә ислам динендә юк. Өченчесе, ул булырга тиеш шундый ул әйберне сатыла торган әйберне кеше белергә тиеш. Нәрсә бу миңа сата? Менә бу коробкадагы булган әйберне мин сиңа сатам, шундый бәягә дияргә ярамый, бу атала әл-гарар дип, ягъни бу алдау була. Беркем дә белми анда нәрсә икәнен, бәлки ул беләки генә бер әйбер һәм кирәкми торганда әйбердер дә, бу була алдау. Бу менә була гарар, бусы рөхсәт ителми, бу була алдау. Дүртенчедән әйтергә кирәк шуны, бәя төп төгәл әйтелергә тиеш, ничә сум. Кайбер вакытта әйтәләр, килегез карагыз, яисә менә шушы әйберне мин сезгә 150-200 мең булыр инде ул дип тегән итәләр. Төп төгәл бәясен ул аның әйтми, менә төп төгәл бәясе әйтелергә тиеш. Шул бәягә сөйләшәбез һәм хәзер синең белән менә хәзерге вакытта менә мисән шушы бәягә сатам дип әйтергә тиеш, конкрет бәясен әйтә. Әйе, конкретно бәясе әйтелергә тиеш. Бишенчесе, ул сатыла торган әйбер аңарда булырга тиеш, һәм төп төгәл әйтелгән булырга тиеш. Әйтик, мәсәлән, мин судан тотам да берәр балыкны, һәм сиңа аны сатам. Ул билгесез, анда нинди балык икәнен. Кайсыдыр ул ушсызрагыдыр, кыйбатлысыдыр, ул әйтә алмыйбыз, һәм ул бәясен дә әйтеп куйса, бәләкәй генә икенче бер балык ләксә, без бу менә ислам дине буенча монсы рөхсәт ителми. Алтынчысы, ул да булса бузык шарт куелган булырга тиеш түгел. Менә әйтик, мәсәлән, мин сиңа шушы әйберне сатам, әмма ләкин мин аны шундый шарт белән сиңа сатам, атнага бер тапкыр мин аның белән үзем кулланырмын. Я ул йорт булыр, мәсәлән, я ул машина булыр, атнага бер тапкыр мин аның белән кулланырмын дип, шундый шарт белән сату рөхсәт ителми. Шуңа күрә без бу әйбердә, менә шушы шартларга бик диккать белән карарга тиешбез. Чөнки Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, без моның өчен бик җаваплы Аллаһ Тәгаләнең каршысында. Алай алдап, йылдап, менә шартларны үтәмичә без сатсак, алсак, гыйлемебез булмыйча, без моның өчен җаваплы булабыз. Кыямәт көнендә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә бездән моның өчен сораячак. Шуңа күрә сату алу эшләре белән шөгыльләнү ул ислам динендә җаваплы, ул хәләл, рөхсәт ителә. Һәм кемдә кем иншалла шартларны шушлай үтәсә, менә ничек кирәк дин буенча эшли икән, Аллаһ Тәгалә аңа бәрәкәт бирәчәк. Кайберсе әйтәләр бит, шундый сүз дә бар теге. Ничек инде алай байып буламыни дип әйтәләр. Һәрберсе алды бит инде дип. Юк, менә карасак, пәйгамбәребезнең вакытында анда булган сахабалар, Абдурахман ибн Ауф булсын ул, калган сахабалар, Абу Бакр радиллаһу анху, алар байыганнар,
алар дөрес итеп, халал итеп эшләгәннәр. Шуңа күрә инде менә кем сату алу эше белән шөгыльләнә, шартларына өйрәнергә кирәк һәм аны дөрес рәвешенчә эшләргә кирәк. Бүген бу бездә Ленар бик зур мөшкилат дип әйтик, проблема бик нык зур. Чөнки кешеләр, мин бит аны мөселманнан сатып алдым, аның менә машинасының төбе чирек мәсәлән. Ул алдап аны саткан. Әйтергә кирәк. Аның менә шунда мондый зыяны бар, менә шунда булай әйтелгән. Аларны да менә әйтеп, шулай эшләргә кирәк. Син кардәшеңә сатасың. Син мөселманнар алар кардәшләр, бер-берсенә ярдәм итәләр. Һәм әйтеп кеше сата икән, Аллаһ Тәгалә аңа һичшиксез бәрәкәт бирәчәк. Бәрәкәте була аның иншалла. Бүгенге көндә шушы бәрәкәт мәсьәләсе шулай ук бик четерекле мәсьәлә минемчә, чөнки менә сез әйтмешли, алдамыйча бае булмый дигән әйбергә, димәк кешедә бәрәкәт дигән бәрәкәткә карата менә ышаныч юк дип әйтәм. Аллаһ Тәгаләгә карата ышаныч юк, бәрәкәткә карата ышаныч юк дигән фикер туа. Мәсәлән, инде сез әйтеп киттегез бер шартны, минем күз алдыма шит илләрдәге контейнерларны сату күз алдына килде. Менә сез әйткәч, билгеле булырга тиеш. Менә сез әйттегез дә, коробка сатам, ичендәге әйберен сатам сиңа, нәрсә генә булырга мөмкин, 200 мең мәсәлән. Күз алдына килде, шунда ук менә шит илләрдәге контейнерларның ичендәге әйберләрне сату. Ягъни аларда шундый бер сыйфат бар дип әйтик, күп генә гаражлар дип әйтик, яки контейнерлар төзелеп киткән, анда кешенең әйберләре саклана, һәм инде күпмедер теге арендага түләмәгәннән соң шушы контейнерлар сатуга куела. Ләкин контейнер үзе сатуга куелмый, ичендәге әйбере шул килеш. Билгеле түгел. Әйтәләр, менә бу контейнер ичендәге әйбер аукцион теге, анда 200 мең. Кем түли шуныка? Анда ачып караганнан соң бер коробкада булырга мөмкин. 2 коробкада булырга мөмкин, яки гомумән бер нәрсә булмаска мөмкин. Менә шундый теге яклары да бар. Менә бу динебез безне саклый. Шушында әйберләрдән дип әйтик инде. Ягъни ачык булган очракта гына, менә сез әйтмешли, кимчелекләр әйткән очракта гына без бөтен әйберне үзебезгә дә җиңел булачак дип әйтик инде, һәм сатучыга да, сатып алучыга да җиңел инде. Чөнки инде Аллаһ Тәгалә күп кисәтә мондай әйберләрдән. Менә без сату алу әйбер турында сөйләшеп киттек сездән белән. Бирдә соңгысында теге машина сатабыз дип әйттек инде, үй сатабыз дип әйттек инде. Безнең менә беренче сораубыз да тамашачылардан килеп ирешкән. Менә шушы саткан вакытта, сатып алган вакытта сатулашу рөхсәт ителәме? Бездә ислам дине буенча бу сөннәттә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәте сатулашу. Әйдә шул кадәр бәягә бир дип яисән итү. Чөнки без сатканда инде без аралашабыз, сөйләшәбез. Бу инде күбрәк базарларда без сатулаша алабыз, мөселманнар белән, кардәшләр белән. Кибетләрдә алай итеп булмый инде һичшиксез әйе. Бу рөхсәт ителә, әйе. Менә инде әгәр дә анда фиксированный ниндидер бәя куелмаган икән, шундай дип инде мәсәлән, бу инде күбрәк кибетләрдә, базарда без сатулаша алабыз, рөхсәт ителә, әйе. Ислам дине буенча мал сатып алганда, йорт, хәтта булай да менә без йорт сатып алганда да, әйдәгез бәясен генә төшерегез әле дип теге, яисә әйтеп узабыз, менә монда бу машинаның бу җирен әле ремонтларга кирәк, менә бәясен төшерегез дип, мондый бәягә мин нирәк машинаны таба алам дип, аның саткан кешесе, ул ала да һәм төшерә. Бу рөхсәт ителә, ул кешегә кем бәясен аз гына төшерә, ул вакытта аңа савап та була. Әгәр дә инде төшерми икән, моңарда гөнаһысы юк. Бу аның товары һәм ул ничәгә аны бәяли, ул шул бәягә аны сата. Әгәр дә әйтә икән, юк, бәясен төшермим дип, без мөмкин ул әйткән бәягә сатып алырга, яисә китәргә, икенче кеше белән сатулашып, икенче әйберне эзләргә. Менә әйттегез, үзе теләгән бәяне куя ала дип, чынында шулаймы? Динебездә менә бу бәягә, ягъни менә мин ничә сумга телим, шул сумга сата алам. Ягъни теләсәң инде товарны дип әйтсәң инде, мин үзем билгели алам, үзем сатсам, үзем билгели алам, аның бәһасын дип әйтсәң инде. Әйе, ул инде акылга сыя торган бәя булырга тиеш, теге икенче кешеләр белән ул алайса аны сата алмаячак, аның ансы да бар. Шуңа күрә сатучы белергә тиеш үзенең конкурентларының да ниләрен, бәяләрен. Ни өчен әйтәм, мәсәлән, инде күз алдына китергәндә A точкасы һәм B точкасы. B точкасында мәсәлән барып сатып алдың бер нәрсә, һәм инде A точкасына кайтып, аның күпмедер бәясен арттырып сатасың дип әйтсәк инде. Һәм шушы вакытта теге сатып алганнан, анда сатып алган бәя товардан 2 тапкыр гына яки 3 тапкыр гына арттырып сатарга дигән сүз юк. Үзең куясың бәяне, нинди телисең. Телисең кирәк тә куясың, телисең күбрәк куясың. Әйе.
Менә була ниләр теге кибетләрдә бит инде ясыйлар теге скидкалар ниләр, ул да менә шулай рөхсәт ителә. Рөхсәт ителә. Алдагы сорау, товарны сатып алганнан соң аны кире кайтарып бирү хокукы бармы динебез буенча? Без товарны сатып алып, безгә яисә туры килмәде икән, яисә ул аның гарантиясы булып, ул мәсәлән ватылды икән, һәм ул аның ватылуында яисә икенченендә без гаепле түгел икән, без аны бирәбез. Бүгенге көндә сатучылар алар шулай дип әйтәләр дә, моның гарантиясе бар диләр. Без аны бирергә, бу рөхсәт ителә кайтарырга. Мин әйтә алмыйм ничә көн икәнен. Анда төрле бернең төрле ние бар, гарантиясы, без аны кайтара алабыз. Ул алучылары да аның, теге кем саткан инде, алар да аны карыйлар, бу үзе моны ватып китерде микән, яисә бу моны үзенең ние буенча гына микән, теге гаибе ние буенча, без шуңа күрә теге чек бирелсә, чеге белән аны китерәбез инде, бирәбез. Бу ислам дине буенча рөхсәт ителә. Ләкин монда сез менә бер шундый шарт әйттегез, теге үзең ватып китеп, үзең ватып теге бу сезнең әйберегез ватылды, үзе ватылды дип әйтү бу инде алдауга керә. Бу алдауга керә, бу була гынах. Кайбер кеше ул әйтә бит, Коръәндә бар шундый аят. Алар уйлыйлар ди, алдадык дип, әмма ләкин алар үз-үзләрен алдыйлар дип әйтә Аллаһ Тәала. Менә шуңа күрә бу кайбер вакытта кеше уйласа теге, алдадым. Кара әле, кулландым бит әле мин моның белән. Анда әйтик берәр нинди әйберләр белән, җиһазлар белән берәр нинди кулланып алдым бит менә дип әйткәндә, кеше ул үз-үзен алдый. Шуңа күрә инде без сезнең белән алдаудан сак булырга тиешбез, сакланырга. Хәтта алдап алай кайтара алсак та, безгә языла гынах, бу гынахлы әйбер, гынахлы әйбер. Шуңа күрә без моңардан сакланырга тиешбез. Гомумән хәзрәт әгәр карасак, минемчә сату алуда бик күп теге шундый алдап була торган, нәрсә каядыр менә куеп бетерми торган, каядыр җиткереп бетерми торган әйберләр булырга мөмкин. Белмим, менә хәзер теге сизелә башлады. Элек шулай сизгәнсез микән? Мәсәлән, заправкалар, бензин заправкаларында элек мәсәлән 1000 сум бирсәң, дип әйтик инде, 999 сумда ничәдер тиен генә ясый иде. Хәзер шуңа игътибар итә башладым. Шулай мәсәлән, условно бәйтегендә 1000 сум бирсәң, ул сиңа ясый 1000 сумда 0,1 тиен шиклендә шулайрак. Теге миннән китсен, сатып алучыдан калмасын теге 1 тиен дә дигәндәй, яки анда мәсәлән шул карталарда бигрәк рәхәт инде, анда 1000 дип әйтсәң, куела теге 999 тиен шиклендә шулай гына ала ул синең картаңнан да шулай списайта телефондан карыйсың, теге шул гына бәяне списайта. Менә ничектер ул ниләр китерде, ләкин бит мәсәлән бүген көндә нәрсәгә булмаска мөмкин, бик зур упаковка язылган 350 грамм. Яра теге язылган плюс-минус 10 грамм теге. Анда шуннан да бүген көндә интернетта да егетләр анда санап караучылар бар, итеп караучылар. Шуннан да мәсәлән монда 18000 әйбер микән, шуннан да теге 15000 микән яки анда 100 грамм микән, 350 грамм микән, 2 килограмм микән. Каядыр ул артып китә. Теге менә молодцы, теге хотя бы бездән китсен, теге без кешене алдамыйк дип арттырып куя салучылар бар. Каядыр шуннан да җитеп бетми, теге анда 18 бит дип язылган, 17 бит дип әйтсәк инде. Монда очракларда минемчә бик шундый четерекле һәм теге контрольдә тотып бетерергә авыр булган әйбер сату. Гомумән сату дип әйтик әле без теге алда теләмичә алдаларга мөмкин бер кашанда. Әйе, дөрес әйтәсез, Ленар. Монда бар менә киемнәрне шулай ук анда ниндидер бер брендлы кием ул дип, ул анда аны үзе тегеп куйганнар, ниндидер нидә. Ул да шулай ук алдау була. Безнең инде ниятләп менә алдым әле, күбрәк акча эшлим әле дип, белә торып алдарга бу ярамый. Безнең бар гынахлар теге, без белеп эшлибез. Алла сакласын, белмичә кайбер вакытта хаталанып китәбез. Кара, мин бит дөрес эшләмәдем. Монда бит дөрес чытламадым. Бу бәрәңгене бит мин нитеп салмадым бит. Монда бит әзгенә нирәк, бу бит булай килеп чыкмый дип, үстисе булган фарак күбрәк китте. Өстәргә кирәк иде бит монда дип. Менә шундый безнең хаталар алар һичшиксез була. Шуңа күрә бездә бар ислам динендә, елда булса ислам баганаларының берсеннән булып тора, ул закат түләү. Без закат түлибез. Закат дигән сүз менә тәрҗемә ителә инде ул чистарану дип. Менә шушы бай кеше кем сәүдә белән шөгыльләнә
шөгыльләнә, сату алу эше белән, ул менә шулай итеп зәкатларын биреп, ул чистарына. Бу менә белмичә эшләнелгәннәрне. Кем белән дөрес эшләнелмәгән, ул менә теге белмичә кылган гөнаһларыбызны гафу ит я Раббым дип теге дуга кылабыз бит. Менә шулай итеп бай кеше инде зәкат түләп, фақир мискиннәргә ярдәм итеп, ул менә шул зәкат тәрҗемә ителә чистаруну дип, шулай итеп гөнаһларыннан ул чистарына. Моңа бик диккать белән карарга кирәк инде. Чөнки әйткәнебезчә, ул алдап без аны уйлыйбыз. Алдадым, каралы эшләдем, ул икеләтә һәм артыгы белән дә чыгып китәргә мөмкин. Безнең шагыйребез Тукай Мәшли, кемдер алды, кемдер алдана, шунда икесе дә бар. Инде сез әйтеп киттегез зәкат турында, алдагы сорауны алайса биреп китәсем килә, шулай безгә язганнар, зәкатны ел дәврендә бүлеп түләп буламы диелгән. Әйе, зәкатны бүлеп түләргә ярый. Әмма ләкин инде ул менә зәкат вакыты килеп җиткәчтен, түләү вакыты, ул инде шутлап чыгарырга тиеш. Мин зәкатымны түләп чыгардым микән? Ул чыкты микән? Менә мәсәлән, ай сайын ул әзәз генә түләп барган. Шушы зәкатын аның менә бер суммасы җыелган, һәм аны ул әзәзләп түләргә мөмкин. Ул аны түли әзәзләп. Бу ислам дине буенча рөхсәт ителә. Ялгышмасам, анда Холид ибн Әл-Валид белән радиллаһу анху, ялгышмасам шундый ни була, аның турында әйтеләр зәкатын түләмәгән дип, әмма ләкин ул әзәзләп түләп бетергән була икән. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның вакытында шул ниләр булганда, төрле йөрүләр, сәфәргә чыгулар булганда, ул аны түләп бетергән була икән. Һәм шулай итеп, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аны рөхсәт итә. Бу ярый. Хәзрәт, алдагы сорау электрон техника. Мәсәлән, аерылмаганда телефоннар, смартфоннар сату белән шөгыльләнергә буламы? Мондый хезмәт хакы хәләлме диелгән? Монда әйе, без телефон, смартфон, компьютер булсын икенче әйберләр, аның ике ягы бар. Бу бик яхшы сорау. Ике ягы, без аның белән хәләл булган, рөхсәт ителгән әйберләрне эшли алабыз. Бит, шулдук телефон белән, әтиәниләр белән туганлык җипләрен ныгытабыз без аның белән. Алар еракта яши, алар белән аралашып, без аның белән әле савап та эшлибез менә. Ул савап баланың кайда икәнен беләбез, безгә нирәк. Аның бар икенче ягы, анда бар харам әйберләр, менә. Анда бөтен әйбер ачык, хәзер инде ул бөтен дөнья. Бу шуңа күрә сорау биреләдер дә. Безнең сату аны рөхсәт ителә. Без кемгә саттык аны бирдек, без аның өчен җаваплы түгел. Аның өчен. Без саттык, ул үзе хәләл юл белән эшлиме аны, хәләл нидә кулланамы, яисә харам нидә кулланамы, бу аңардан тора. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, мин сезгә күрсәттем ди ике юлны, һәм сезнең һәрберегезнең бар ихтиярыгыз кайсын сайларга. Менә хәләл бармы, харам бар, кайсы юлны сайларга сезнең үзегезнең ихтиярыгыз бар. Шул ук монда өстәп әйтәсе килә, менә мәсәлән кием, хатын-кыз киеме. Бәлки ул аны аладыр ире янында кияргә. Шуңа күрә сатырга моны рөхсәт ителә. Булсын ул шушы киемнәр мәсәлән, ул аның ире янында киенеп йөри, яисә шушы менә электрон әйберләр булсын, шулай ук фотоаппаратлар мәсәлән, видеога, бәлки ул үзенең туганнарына, ниләренә төшереп, шушында телефонында, компьютерында истәлеккә аны калдырырга телидер, анарысын карарга. Бу да ислам дине буенча рөхсәт ителә. Ярый. Эшләргә, сатырга, аларга, моның белән шөгыльләнергә, булсын ул ниләр, колакка куеп теге тыңлый торган ниләр, тавышларына, ул да рөхсәт ителә. Әйе, алар да рөхсәт ителә. Шуңа күрә инде шул хәләл нин сайларга. Бездә саткан кешедә җаваплылык юк. Бу ничек моны кулланыр микән дип. Ягъни төгәл харам булмаган әйберләрдә, менә шулай ике яклы карап була торган әйберләрдә без инде әйтәбез ярый ди. Чөнки бер караганда алайга кирип китсәм, пычак бар мәсәлән, ниме. Ипи турап була, ризык ясап була, ниндидер бер кабахат эш эшләп була дип әйтик инде. Ул яклап китсәң, шуннан да карап китсәң бик күп икән. Мисаллар. Телевизор мәсәлән шулай бит. Хозур каналны карап була, бүтән әйберне карап була. Бүтән әйберне карап була. Вакытны бушка үткәрү,
исраф булырга мөмкин. Шуңа күрә инде менә шулай ике ягы бар. Алсалар да безнең карагыз, хөрмәтле тамашачылар, дип әйтик инде, симәгез. Шуннан да аңлашылды, әгәр дә инде киреп китсәк, бөтен товарны шулай икегә бүлеп карап булыр иде. Күп нәрсәне дип әйтик инде. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшерәбез, эфирда имамның сорык тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов. Без аның белән акча турында, сату алу һәм башкаларны сөйләшәбез. Наил хәзрәт, инде алдагы сорау миннән әҗәткә сорап тордылар, ләкин кайтарып бирүләрендә шигем бар. Динебездә әҗәткә бирүнең берәр төрле әдәпләре бармы? Бу бик яхшы сорау. Ислам дине буенча әҗәткә бирү саваплы. Чөнки без ярдәм итәбез. Кеше бит инде юкка гына килмәгән кешедән әҗәт сорарга. Шуңа күрә инде аңа әҗәткә бирү бу саваплы. Бу зур савап. Шуңа күрә инде әгәр дә мөмкинчелегебез бар икән, һәм бу кеше авыр хәлгә эләккән икән, без аңа ярдәм итәргә тырышырга тиешбез. Чөнки без кешеләр бер-беребезгә ярдәм итәргә тиешбез. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә маңа карата савап бирә. Үзеңә иншалла ярдәм итәрләр бу дөньяда, яисә ахиратта Аллаһ Тәгалә кыямәт көннәрендә ярдәмнәрен насыйп итәр. Шуңа күрә инде биргәндә ничек итеп менә шулай сакланырга дигәндә, монда инде иң беренчесе ул кеше белән сөйләшергә кирәк. Ничек итеп түләячәк ул аны? Менә ничек итеп, ни кадәр вакытта әзәзләп түлиме, яисә ничәдер вакыттан соң шул ук бәяне киридән кайтарамы ул аңа төп төгәл итеп, һәм инде шулай ук әйтергә кирәк, язырга кирәк моны кагазгә, шаһидлар белән. Икенчедә кешеләр булырга тиеш, теге икәү генә түгел, тагын икәү булса, яисә берәү булса, менә шулай итеп язып, әҗәткә бирү, менә шулай бирсә, инде әлбәттә ул бик әйбәт була. Бу беренче сөннәтебез буенча, аннан соң Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтә, моңа карата бар аят бар. Әл-Бакара сүрәсендә әҗәткә биргәндә Иң зур аят. Иң зур аят, язып бирегез дигән, шаһидлар булсын дигән, һәм инде ул менә шулай итеп без аны бирәбез. Язу белән булып, аның белән сөйләшеп, төп-төгәл ничек итеп, аннан соң әгәр дә ул кайтара алмый икән, без аңа әлбәттә инде аның белән хәбәрләшергә тиешбез, аңа әйтергә тиешбез, исеңдәме, кисәтеп торырга да кирәк, шулай ук аңарга шушы әҗәт кайтаручы кешегә ярдәм итүдә саваплы. Ярар, яисә соңрак дип әйтү, икенче әйберләр, безнең якынлы кешебез икән мәсәлән. Шуннан да кешенең авыр вакытлары була. Безнең менә бер кардәш икенчесенә бирде әҗәткә, ләкин менә теге бер янгыннар булган вакытта аның йорты янды. Шуннан да авыр хәлдә. Ул каян аны алып бирсен инде. Һәм ул аны соңартты, һәм 2-3 меңгә аны бүлеп түләрсең дип шулай әйтеп, яңадан алар шулай язып куйдылар аны. Шул ук ниләр белән, шаһидлар белән язып нитләр. Шуңа җиңеләйтү түләргә. Шулай ук ул савап. Монда әйтергә кирәк, шул кешегә әле кем тыңлаучылар арасында кем әҗәткә алган, яисә әҗәткә алырга тырыша икән, әҗәткә ала икән, бу зур җаваплылык Аллаһ Тәгаләнең каршысында. Шуңа күрә ул моңа бик диккать белән карарга тиеш. Шуңа күрә Ризаддин бин Фәхреддин, безнең татар галимебез, әйткән шундый сүзе бар: ямаулы кием белән йөрү хәерлерәк әҗәткә алырга караганда дип әйткән ул. Шуңа күрә юкка гына ул аны әйтмәгән. Шуңа күрә инде әҗәткә кеше алды икән, өстенә зур җаваплылык, ул аның белән уяна, аның белән йокыга ята. Шуңа күрә инде ул бик диккать белән аны карарга тиеш. Түләргә кем әҗәткә алды, җиңел итеп, рәхәт итеп түләр өчен безнең әле бар дугаларда. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның дугалары, минем хәзер кызганычка каршы исемдә юк, әмма ләкин бар дугалар: "Я Раббым Аллаһ, миңа җиңеләйт шушы әҗәтемне түләргә" дип. Чөнки бар безнең кешеләребез, менә караучылар бәлки бардыр, кемнәрнең әҗәтләре бар, анда хәтта берничә елгадыр да ул аны кайтарырга менә бар дугалар. Шулай ук бар дугалар: "Я Раббым Аллаһ" дигән, без аны сорыйбыз әле: "Аллаһумма инна нас'алука аль-худа ват-тука вал-афафа вал-гина". Вал-гина дип әйтәбез. Менә вал-гина дигән сүз ул: "Я Раббым Аллаһ, мин синнән сорыймын байлык", менә. Һәм аль-гина ул шундый байлык, менә кайсы миңа җитә.
Менә миңа нәрсә кирәк? Ашарга, кияргә, торырга урыным, менә балаларыма ризыгым булсын, үземә булсын. Менә шушы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи шулай итеп дуга кыла торган булган. Шуңа күрә инде без мөселманнар Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи үрнәк алабыз, һәм инде менә моңардан да үрнәк алырга кирәк. Ул аны күп тапкыр кабатлый торган булган, менә шушы дуганы. Шуңа күрә инде әҗәткә бирүчегә савап, сыңартырга савап шулай ук, шушы язып шахидлар белән алучы кеше әҗәткә ул да үзенә инде зур җаваплылык ала. Ул аны үтәргә тиеш, Алла сакласын, үтәмичә, чөнки әҗәтле кешегә без менә җаназа намазы укыганда да имам беренче булып нәрсә эшли, ул борылып сорый, әҗәте бар идеме дип, җаназаны укыр алдыннан. Әгәр дә әйтәләр икән, әҗәте бар икән, әҗәте бар дип, имам әйтә, кайсыгыз түли аның әҗәтен? Мәсәлән, анда абыйсыдыр, сеңлеседер, кемедер тагын, дусты, кардәше әйтә икән, мин аны түләм дип, аннары соңына имам җаназаны укый. Менә шундый бездә диндә әҗәткә караш. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәала ярдәм бирсен, савап бирсен шул кешегә, кем әҗәткә бирә. Моңа зур савап, чөнки кеше юктан гына килеп әҗәткә сорамый ул. Кем инде авыр хәлгә төшкән икән, Аллаһ Тәала аңа җиңел әйтсен, менә шулай дуга кылырга, Аллаһ Тәаләгә ялварырга, Аллаһ Тәала ишетүче, Аллаһ Тәала күрүче һәм ярдәм итүче. Иншалла, ярдәмсез берсе дә калмас. Хәзрәт, алдыгы сорау инде чыннан да бик кызыклы сорау. Бала чакта урланган әйберне кайтарып булмый. Бу вакыйга турында онытыргамы, әллә инде хуҗаны табып, аңа барысын да сөйләп, акчасын кайтарыргамы? Шуннан да кызыклы сорау, кичкенә чакта балалар хәтта урлау дигәнне нәрсә икән аңламыйча да, инде хәтта балигъ булсын, 12-13 яшь, ләкин шулай да бәлки аңлап бетермәгәнләр буладыр. Анда кибеткә кереп, прилавкада торган помидор мәсәлән алма алдык, акчап кичәп китте, түләмәде. Менә бик күп нәрсә булырга мөмкин бит, бик күп нәрсә. Монда сораучы кеше булмый дип әйткәчтән инде, беренчедән монда әйтергә кирәк менә шулай, без ислам диненә кергәчтәндә, менә төп төгәл ислам динендә мин шахадат сүзләрен әйткәчтәндә, исламның әркәннәрен үти башлагачтында, Коръәни Кәримдә Раббыбыз Аллаһ Тәала әйтә, кем иман китерде һәм кем тәүбә итте, юбәддилуллаһу сайyiатихим хасанат дип әйтә. Бу Әл-Кәһф сүрәсендә, Тау тишеге сүрәсендә Раббыбыз Аллаһ Тәала әйтә, кем иман китерде менә, изге гамәлләр эшли икән, аның элеккеге кылган гынахлары, хаталары гафу ителә. Монда инде гафу ителә һәм ул гынахлар, хаталары аның изгелеккә әйләндерелә. Менә, ул аның изге гамәл булып язылып куела. Монда әйтергә кирәк шуны, әгәр дә табып була икән, табырга, әйтергә. Мин теге вакытта шулай эшләгән идем. Ул бит төрле бер булырга, монда әйтелмәгән ниндирәк теге. Зур бер кичкенә бер. Кыярларын ашаганмы, алмага төшкән микән, моны әйтергә кирәк. Кайтарырга бәясен, әгәр дә ул мөмкинчелек булса. Чөнки бала чакта дигәч, кешенең күңелендә сыкрап тора, күңеленә гел тәэсир итә. Табып булса, моны эшләп булса, эшләргә, менә гафу сорарга. Әгәр дә ул килеп чыкмый икән, берәр дә эшләп булмый икән, тәүбә итәргә. Аллаһ Тәаләдән гафу сорарга, һәм инде ул кешегә исән булса, тауфик, хидаят һәм бәрәкәт уңыш сорарга. Әгәр дә инде ул исән түгел икән, я Раббым Аллаһ, менә шулай дип дуга кылабыз. Я Раббым Аллаһ исән түгел икән, урыннары җәннәттә булсын, фирдәүс җәннәтләрен аңа насыйп итеп без дуга кылабыз. Анарысын тагын әйтергә кирәк, кайбер галимнәр әйтәләр, бәлагат яшенә хәтле булган ниләр безнең галимнәр әйтә дип инде күбесе әйтә, ул язылмый, ул нителми. Ягъни бәлагатка ирешкәнче эшләнгән ниндер кичкенә чакта эшләнгән гынахлар язылмый дип әйтелгән. Язылмый. Анда фәрештәләр баланың ниен язмыйлар. Шуңа күрә сораучы кешегә дә ничә яшьләр иде микәнен нитәргә кирәк. Безгә ниләргә караганда, кеше бәлагат яшенә ирешкәчтән, кайбер җирдә әйтелә, уң белән сулны айыра башлагачтан, утыра җилкәгә фәрештәләр. Уң якка утыра фәрештә яза барча изге гамәлләрне, сул якка утыра фәрештә яза барча гынахларны һәм хаталарны. Һәм шуннан китә шушы менә язулар,
Һәм ул бара кыямәт көненә хәтле. Кеше үлгәч тендә, әле шушы фәрештәләр язып баралар. Балаларына нәрсә өйрәткән, нәрсә иткән анда, нинди изгелек эшләгән, нинди гөнаһка өйрәткән, анда эшәргә, тартырга Алла сакласын, урларга өйрәткән балаларын, оныкларын. Шуларны әле фәрештәләр менә язып баралар. Садақаты җария калырга мөмкин. Әйе, садака җария ул уң ягына аның языла. Кызыклы. Инде алдагы сорау: ир белән хатын бергә акчаларын кушып кына нисап күләме җыелса, моннан закат түләргә кирәкме? Яки һәрбер кеше аерым үз хезмәт хакыннан гына түләргә тиешме? Әгәр дә гаиләдә ират акчаны тота икән үзенә һәм хәләл җефетенә, хәләл җефет үзенең акчасын хатыны тота икән үзенә генә, бу очракта ул җыелмаса түләнелми. Әгәр дә аларның бюджет икесенеке дә бергә икән, менә хатында нитә, ире дә нитә, то шушы менә бергә булган бюджеттан шуңардан түләнелә. Бу очракта әгәр дә хатыныкы хатынга икән, минеке миңа да хатынга да икән, ул вакытта мин генә түләргә тиешмен. Аныкы җыелмаса ул түләми. Җыелса ул шулай ук төли. Сахабаларның булган шулай, анда була бер сахаба, исеме хәзер кызганча каршы исемдә юк. Аның закаты җыелмаган, хатынының закаты җыелган була, һәм ул хатын шул закатын түләгән. Ул закат чыгарган хатыны, чөнки хатынының аларның хатын үзенә тоткан, ире үзенә һәм хатына тоткан. Хатынныкы җыелган һәм хатын закатны түләгән. Менә бу инде сорау шундый, монда теге үзенә генә тотама хатын һәм ире бу очракта түләнелми. Менә бергә кушмыйлар монда алар. Бергә кушып булса. Килеп чыга безнең закат ул шулай ук индивидуаль аерым гыйбадат, ягъни иратның акчасы тула икән закатка ул тули, хатынының акчасы тула икән ул тули. Бу инде безнең курбан кебек, курбанда да нисап шулай шутлана бит инде. Мәсәлән, анда 50 мең сум дип алыйк нисап, курбан нисабы, әгәр дә иратның нисабы тула икән ул курбан чала, хатын-кызның аның ире хатынының нисабы тула икән аерым ул курбан чала, теге әбисенеке, бабайсыныкы нисабы икән ул аерым курбан чала, аерым бер гыйбадат дип әйтеп була инде бу чиракта. Хәзрәт, алдагы сорау: составында спирт булган хушбуйны алып, ягъни сатып алып дип әйтик, кулланырга ярыймы? Бу да бик ни сорау. Бүгенге көндә хушбуйлар күбесе шундый, шуның белән кулланалар. Монда инде безнең мазхабыбызның улуг галиме Имам Азам Абу Ханифа рахимахулла, аның сүзләренә карарга кирәк. Абу Ханифа ул фикх мәсьәләсендә бик ни булган, бик көчле, һәм аның шундый үзенең фикере, ул рөхсәт иткән. Ул әйткән ярый дигән. Менә. Аның укучысы Абу Юсуф рахимахулла, ул да рөхсәт иткән. Аның булган икенче укучысы ул Имам Мухаммад рахимахулла, ул әйткән тыелырга дигән. Менә. Шуңа күрә инде без әйтәбез, ислам дине буенча рөхсәт ителә, улуг галимебез шулай дип әйткән, рөхсәт ителә. Әмма ләкин инде хәерлерәк андый белән кулланмаска, хәерлерәк. Рөхсәт ителә. Аңа әйтергә ярамый, намазың кабул булмый, ни булмый. Кабул була иншалла, барысы да кабул була. Әмма ләкин инде хәерлерәк, чөнки икенче укучысы Имам Мухаммад әйткәч, инде хәерлерәк менә спирт булмаган хушбуйлар белән кулланырга. Алдагы сорау: безнең ятта кояш байгач, акчаны кулга түгел, я өстәлгә, я идәнгә куеп бирү гадәте таралган. Бу әйбер динебез буенча ничек карала? Алар бәрәкәт китә диләрдер инде. Әйбит. Кемдер әйтә бит, кул арты китә, кемдер әйтә акча булмаячак, харафат дип уйлыйм мин моны. Әйе, бездә ислам динендә андай бер юк. Без кулга бирәбез, кояш байган булса да, байымаган булса да, менә кулга бирәбез нине. Нигә дигәндә, бездә ислам дине буенча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мондый әйберләрне безгә әйтеп калдырмады. Безнең бөтен әйбергә бар дәлил Коръәннән һәм хадисләрдән.
Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям безне мондый әйберләрдән тыйды. Шуңа күрә кулга бирергә, кулдан алырга рөхсәт ителә. Анда ниндидер бездә куркулар булырга тиеш түгел. Теге сихерләнгәндер, нителгәндер анда, нәрсәдер укылгандыр бу әйбергә дип, юк, тотабыз, кулыбыз белән алабыз. Безнең бисмилла дибез, Аллаһ Тәгаләнең шәфкатьле һәм рәхимле исеме белән кулдан кулга. Моның бер ни дә юк. Моңа дәлил юк. Бу теге халыкта ничектер таралган. Кызганычка каршы кайбер мусульманнар да шулай әйтәләр, ләкин инде бу менә шундый харафатлеккә керә. Инде менә бу якта таралган дигәннән искә төшә, ел теге күп якта таралган, минемчә бу гадәт, ничектер инде теге Татарстан халкы арасында әле тагын шундый гадәтләр бар. Мәсәлән, хәзрәт кояш баега шулай ук анда сөт бирмәскә мөмкиннәр, яки анда тоз салып бирәләр, тагын нәрсә, кояш баеда теге ярамый, бозыланда сөт бозыла, сыерга начар була. Тагын нәрсә, бик күп нәрсәләр менә шушылай теге кояш баегач ярамый дип. Инде без беләбез, кояш баегач хатын-кызларга теге үзләренә генә чыгарга ярамый. Менә монсы бар, ләкин моны никтер берсе дә үтәми теге кояш баегач та баемагач та йөриләр дигәндәй. Нәрсәгәдер калган әйбергә игътибар итү юк. Гомумән алганда инде аңлашылды ки, менә теге кызыклы тема белән бетерде хорафатлар белән. Инде хәзрәт бәлки киләсе тапшыруларда без белән хорафатлардан тизрәк күбрәк сөйләшергә насыйп булыр. Ни кызганыч бүгенгә вакытыбыз чыгып килә, инде собулашыр вакыт җитә, шуңа күрә хөрмәтле хозур тамашачылары, инде исегезгә төшереп үтәсе килә. Бүген бездә кунакта сезнең сорауларга җавап бирде Казаныбызның Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов. Наил хәзрәт, килгәнегез өчен, аңлатканыгыз өчен инде Аллаһның рәхмәте булсын. Шуннан да көтеп калабыз икенче тапшыруларда. Бүгенгә саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле хозур тамашачылары, инде әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, бүгенге чыгарылыш ахырына якынлашты. Ул да сезгә файдалы булгандыр дип өметләнеп калабыз. Әле сорауларыгыз калган булсаларны юллый аласыз, иншаалла. Үзебезнең остазларыбызга, имамнарыбызга биребез һәм шушында бергәләшеп аларны анализлап җавап кайтарга тырышырбыз. Бүгенгә исә сезнең белән саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.